Яңалыклар чыгарылышы үз эшен башлап җибәрде. Студияда Алина Хисматуллина, исәнмесез? Чаллы табиблары йөрәккә гомуми наркозсыз һәм киселешләрсез операция ясады. Үзенчәлекле операция БСМПда үтте. Бу хакта тулырак Лейсан Ханова. Гаиләдәге низак психоневрология диспансерына китергән яшь шәһәрдәшебез хәлгә ачыклы кертүдә ярдәм сорап Чаллы ТВның кайнар элемтәсенә мөрәҗәгать итте. Шәһәрдәшләр Мәскәүдә Сабан туе оештыра. Милли бәйрәм кайчан булачак? Чаллы табиблары заманча технологияләр кулланып, йөрәккә уникаль операция ясады. Хикмәте шунда, ул киселешләрсез эшләнә һәм кешегә гомуми наркоз бирелми. Клапан йөрәккә аяктагы кан тамыры аша кертелә. Мондый операцияне беренчеләрдән булып 2 өлкән яшьтәге шәһәрдәшебезгә ясадылар. Алар үзләрен яхшы хис итә, инде хастаханәдән чыгарга әзерләнәләр. Лейсан Ханова дәвам итә. Сразу. Ого, мәйтәм ясаланар икәнме? Барысы да яхшы, йөрәгем әйбәт эшли дип сөенә 79 яшьлек Калимулла Валиуллин. Аңа әле берничә көнлек кенә йөрәгенә яңа сулар кулланып операция ясаганнар. Аппаратуралар юк, значит, мен реанимациягә китергәннәр. Ну, аннан соң сразу яркә. Отличнелгәре көтүгән доктор гитмәде, спокойно гына эшли. Шундан сөйләм кинесе, су чәсе дә килмәде бер нәрсә. Шул отлично булды. Шундый операцияны Зоя Герасимова да кичергән. Ул инде табибларга рәхмәт укый, 3 айдан булачак 80 яшьлек юбилейын үткәрү планнары белән яши. Хорошее состояние, просто удивительное. Я не думала так. Операциягә әзерлек берничә ай дәвам иткән, пациентларны җитдикләп тикшергәннәр. Табиблар әйтүенчә, мондый төр технологияләр һәркем өчен дә ярамый. Несколько лет мы выполняли подобную технологию, но все-таки она использовалась с разрезом. Клапаны просто не пришиваются, а имплантируются на стенте. Эта технология более современная. Она теперь подразумевает такой же клапан на стенте, он сам раскрывается, становится в позицию артального клапана. Операция менә шушы бүлмәдә үткән. Пациентларны медикаментлар ярдәмендә йокы халәтенә китергәннәр. Операциянең барышы менә шушы аппарат ярдәмендә контрольлек ителгән. Традиционное вмешательство оперативное на клапанах сердца, оно связано и с большой травмой операционной, и связано с большим наркозом, и с остановкой сердца, и с кровопотерей. В нашем же случае риск оперативной травмы он минимальный. Операция өчен квоталар республика бюджетыннан бирелә. Быел тагын 4 кешегә яңа технологияләр кулланып, йөрәк клапанын алыштырырга ниятлиләр. Бу шактый кыйммәтле процедура. Табиблар киләчәктә квоталар артыр дип өметләнә. Калимулла Валиуллин өчен бу сынау инде артта. Хәзер ул яхшы кәефтә, табибларга рәхмәт укып, хастаханәдән өенә кайтырга җыена. Зур шатлык без инде бу. Безнең әбием янына, балаларым янына кайтырга Аллашкар исән сау. Лейсан Ханова, Фәнис Ихсанов, Яңалыклар. Гаилә конфликты психоневрология диспансерына китерде. Безнең редакциягә шәһәрдәшебез шундый зар белән мөрәҗәгать итте. Ул хәлгә ачыклык кертеп үзенә ярдәм итүне сорады. Егет сүзләренә караганда, психоневрология диспансерына дәваланганнан соң аны укырга да алмыйлар, эштә таба алмый. Мондый хәлдә нишләргә сорауга җавапны Лилия Гатин эзләде. Шәһәрдәшебез әнисе сеңлесе һәм абыйсы белән мулы семейкада яши, аңа 21 яшь. Ул 9-нчы сыйныфны тәмамлап төрле эшләрдә эшләгән. Егет әнисе белән уртак тел таба алмый. Нәтиҗәдә гаиләдә гел ызгышлар булып тора. Сейчас в последнее время не слышу, раньше часто было с соседями, орут, кричат. В 3 часа этот мальчик приходит, мать на него орет, он бьет там как будто бы. Я спускалась 1 раз. Иногда бывают просьбы помощи. Всякие уж крики бывают. Мы уж привыкли к этим крикам. Чираттагы ызгыш психоневрология диспансеры белән тәмамланды. Әнисе сүзләренә караганда, ул улының агрессив тәртибенә түзмичә медиклар чакырткан. Бу хакта егет үзе дә сөйли. Мин әни белән тулашкан идем. Из-за того, что абыйның документы нидер жаткан идем. Абый белмәйдем нинди документны. Ул ксерокопия нидер булган. Ул милиция чакырткан, анасын әни барды ПНДга. Бәхәсләргә нокта куела, тик ПНДда дәвалану эссез генә узмый, егетне исәпкә куялар. Шуңа күрә көлияткә укырга да керә алмый, эштә таба алмый ди ул. Психоневрология диспансерының баш табибы Илмир Гатин сүзләренә караганда, мондый очракларда вакансиялар табарга мөмкин. Барысы да пациентның диагнозына һәм дәвалану нәтиҗәсенә бәйле. Есть 2 группы пациентов наших, которые наблюдаются амбулаторно.
И в зависимости от того, в какой группе находится, да, диспансерное наблюдение накладывает более такие ограничения на устройство на работу, а лица, которые находятся на лечебно-консультативном наблюдении, то есть они как бы, в принципе, можно сказать, ничем не ограничены, они обращаются за медицинской помощью по своему желанию. Қойылған диагноз белән килешмәгән очракта белгечләр ПНД-га гариза белән мөрәҗәгать итәргә киңәш итә. Анда яңадан комиссия туплап тикшерү уздырачаклар. Лилия Гатина, Ленар Султанов, яңалыклар. Әгәр сезнең дә берәр нинди проблема борчыса, шатлыклы хәбәр җиткерәсегез килсә, безнең редакциянең кайнар элемтә телефонына шалтыратыгыз. 51 31 31 номеры тәүлек буена эшли. Кыска гудоктан хәбәрегезне калдырыгыз. Безнең хәбәрчеләребез сезнең белән элемтәгә кереп проблемагызны хәл итәргә булышыр. Шалтыраткач исемегезне һәм телефон номерыгызны калдырырга онытмагыз. Ел башынан Татарстанда 1 миллион 408 мең квадрат метр торак төзелгән. Хәзерге көндә инвестицияле программа буенча 59 күп фатирлы йорт салына. Шуалда алар 21, шуларның 8-і 70%-ка әзер, 11-і уртача, 2-се түбән әзерлектә. Гомумән алганда республика буенча торак йортлар төзү планы бу көнгә 58%-ка үтелгән. Задача серьезная, 2 миллиона 425 тысяч квадратных метров план в этом году. Продолжается строительство объектов по направлению соципотеки. У нас план 438 тысяч, на сегодня 144 тысячи введено. КамАЗ өзінің 50 елығына яңа ауыр йөк автомобиле шығарам. Ел дауымында конвейердан шундай 1000 машина төшәчәк. Яңа автомобильләр линиясы моның белән шикләнми. Хәзер роботлаштырылган машиналар һәм яңа төр электробуслар сынау бара. Ел ахырына кадәр КамАЗда 38 меңнән артык автомобиль ясалырга тиеш. Аларны 50-дән артык илгә җибәрәләр. Гаилә, мәхәббәт һәм тугрылык көне якынлаша. Бу уңайдан Чаллыда төрле чаралар планлаштырылган. Бәйрәм тантанасында 10 парга мәхәббәт һәм тугрылык өчен дип исемләнгән медальләр тапшырылачак. Бүләкләнүчеләр арасында күп балалы гаиләләр һәм хезмәт династияләре вәкилләре бар. Әлеге чара быел беренче тапкыр Орган залында оештырыла. Шулай ук 8 июль Яр Чаллы ЗАГСында аерылышуларсыз көн дип игълан ителәчәк. Бу көнне тантаналар сарае хезмәткәрләре аерылышырга дип килгән парларга дуслашырга тәкъдим итәчәк. Бу чаралар барысы да гаилә кыйммәтләрен саклауга һәм ныгытуга юнәлтелгән. Шәһәрдәшләр Мәскәүдә Сабантуй үткәрәчәк. Милли бәйрәмебез башкаланың Коломенская музей тыюлыгы территориясендә 6 июль көне узачак. Кунакларны бай программа көтә. Концерт, бәйгеләр һәм уеннар, милли сувенирлар ярминкәсе һәм әлбәттә көрәш. Анда 2019 елда Чаллы Сабантуйның абсолют батыры Ранис Гыйләҗетдинов катнашачак. Узган елларда кебек үк чүлмәк ясау остаханәсендә һәр теләгән кеше үз кулы белән кувшин һәм тәлинкә ясап карый алачак. Тарихка гашыйкларны фотозона җәлеп итәчәк. Кунаклар ретро стилендә киенеп, самавыр артында фотога төшә ала. Сабантуйда шәһәребезнең сәнгать ияләре башкала халкына үзләренең җыр-моңнарын да бүләк итәчәк. Бу сезгә ишкерәсе соңгы мәгълүматыбыз иде. Мин Алина Хисматуллина, сезнең белән сау булашам. Игътибарыгыз өчен рәхмәт. Аптека «Апрель» с экстремально низкими ценами. Бифиформ 30 капсул по карте программы лояльности всего за 389 рублей. До 15 июля УЗИ бесплатно при обследовании уролога. Альфа-клиник. Восстановление потенции, устранение преждевременного семяизвержения, лечение простатита. 200 222.